Assalomu alaykum, aziz qardaşlarımız. Xayirli ham matur kunlar tilab, bugungi programamizni boshlaymiz. Isenmisiz, qadirli tomoshachilar? Bütün dünya Tatar Kongressining Boshqirdistondagi vakilligi hem Boshqirdiston Tatarlarining milliy madaniy avtonomiyasi qonatasida chiqib kelishi, ixlos balqish topshiruvining kelasi chiqarilishi, yangi chiqarilishi buyuk adibimiz Abdulla Tuqayning 135 yilligina bag'ishlangan. Elimizde ko'p tubaklarda uram, parklar, meydanlar büyük şahısımızın ismin yürüte. Ufa uramları da Tuqayımızın izlerini saklay. Ey yeşin laptaşılı Alfred. Kadirli tamaşaçılar, bizden sizge bugün təqdimimiz var. Ey de güzeli, Tuqay izleri buylap Ufa şehrinden bir ötik. Siz bizden bilen mi? Yılының апрель айында Башқұртстан һәм Татарстан республикаларының жетекшілері қатнашылығында Уфа Нур Татар дәүләт театры қоршында 3 метр ярымлық Тукай һәйкәле ашылды. Бу тантаналы чара Башқұртстан республикасында Татарстан күннәре кысаларында үтте. Һәйкәл ашуда шагыйрьләр, галимнәр, киң җәмәгатьчелек, балалар, Уфа халкы һәм республикабызның төрле төбәкләреннән ватандашларыбыз катнашты. В Башкортостане Тукая очень любят. Наш дом республики, где работает правительство Республики Башкортостан, располагается на улице, названной в честь великого поэта. То есть главная улица Башкортостана названа и посвящена ему. Сегодня для нас очень значимо, что Тукай вернулся и будет с нами в Башкортостане навсегда. Башкортстанга рахмет, бүйүк Тукай. Аллага шүкүр. Наконец-то деп айтырга булабыз, мына шундай культурный центр, Татарский театр культурный центр, единственный мощный большой. И шул тиклем аңа значимый зурайтып, зурайтып, анын урынын билдеп Тукай памятнигі куйылган. Мен бик шатмын. Күпме кишилерге ул юлдуз болуп юл көрсөткөн киши. Тукай. Ижатчыларга да, гади кишилерге да, галимдерге да, бийиклерге да, барыбызга да ул жол көрсөткөн киши. Мына ул Тукай нерсе. Тукай бирлештире бит эки республиканы. Ул мында туган, Башкортстанда, Татарстанда ижат иткен. Анын үчүн бир ниндей шиклер булмады. Шуңа күрө айталар мына ул мында кайтты деп. Искиткеч байрам. Һәм әлбиттә менә күреп торабыз шундый халык сан байрам, бөтәһеле килеп, күңелләре бар, кайфтары күтәренке килеп ошо байрамды бергә уртаклашалар. Әлбиттә бик зур байрам һәм менә күреп торабыз нисек ул театрга тап килеп тора. Һәйкәлдә әле карап торам, мәңге шунда торган һәмәк һәйкәл бит инде. Прекрасно. Я думаю, этот памятник будет украшением города. И он единственный, может быть, такой лиричный, душевный памятник в Уфе. Хайкайлар булсын, киләчәк буыннар өчен безнең тарихыбызны бергә кирәкләр. Һәр кемне иртән эшкә килгәндә безне Тукай каршы алачак. Ул безгене татар халкына хезмәткә һәр вакыт илһамландырып, дәртләндереп торачак. Мин бик шатмын, шатлыгымның чиге юк. Без аны баласакта аның нинди милләттән кем булуына хатта игътибар да итмәгән. Уны уйламадык та, чөнки Уның шигырьләре, безнең әсәйләребез, укытучыларыбызның укуында телгә шундый килем ятымлы, шундай табигый булуы менән таң калдырга, ә инде мәктәп елларында укый-укый уның шулай кыска гына гомерендә сагы мәңгелек мирас калдырганлыгын аңланык. Ә бүген бер шундый кояшлы иртәлә безнең Башкортстаныбыз менән Татарстан Республика арасындагы татулыкка дан йырлау уга киләсәктә яқты өмөттәр бақлау итеп қабыл итәбез бүгенге оло сараны. Мында әйтик татарның моңы, татарның киенә салынган мелизматика шул кадәр итеп туталган, бик нишкә итеп туталган. Без аны менә карау белән туябыз. Теге татар милләтеннән булмаса да, шул кадәр татар милләтен яратканлыгы сизелеп тора, хөрмәт иткәнлеге. Рәхмәт ясын аңа да. 2020 елның февраль айында Уфаның шәһәр советы карары белән Уфа Татар Нур театры каршындагы мәйдан бик якын арада Габдулла Тукай исемен йөрәтәчәк.
26 апрельда біздің бейік тукайымызға 135 ел бола. Хәм шул біздің автономия, милли мәдәни автономия татарлардың Башқұртстан Республикасынан ел сайын 9-шы тапқыр үткәрәбез тукай мыңнары. Бу біздің Габдулла тукайға арныйбыз. Ә быйыл инде шундый зур дата 135 ел. Хәм 2-нче тапқыр біз үткәрәчәкбез. Бүйік Тукайның бүйік матур шул хайкәлі янында. Біз бұ хайкәліні бейтінді өзігіз білесіз. 20 йылап деп енді еріп, елап, тұрышып, язып, бүтіні біз бірге тұрыштық кетіріге Тукайны мұнда. Әмі мұна өзі біздің республикан сидякшісі Ради Фач Хабиров, әм Александр Кеналь Сидякин арқасындағына мұна шушып хайкәл Уфаның Нур театрында келіп басты. Бу Уфаны даже матурлаган кебек болды. Уж біздің Татар Нур театрыбызның ал тағы да ялтырап кетті. Хәм біз 2-нче ел, 19-нче елді біз башладық шигерләр оқырға һәйкәл янында. Ләкин үзегез беләсез, 20-нче елда біз моны эшли алмадық, пандемия. Ә менә быйыл шул 26 апрельдә чыгып, матур иттереп балалар, артистлар, язучылар, шигер яратучылар Тукайның шигерләрен шул аның һәйкәле янында басып укыячаклар. Ә инде шушы көндә без Тукай мыңнары дигән үзебезнең балалар өчен конкурс, фестиваль, шигер конкурсына йомгак ясыйбыз. Әле жюри әйтүенчә 800-дән артық бала төрле телдә Тукайны укыйлар. Әле әйтләр, немец телендә дә укырга тырышалар. Менә шул хәтле Тукай ул безнең современник кебек. Ничә ел яша булмасын да, менә мин бәләкәй чагында ул безнең кебек иде, безнең якташ кебек. Теге әле дә миңа да ул мин аның кебек, ул минем кебек. Аның һәр кешегә аның шигырьләре бар. Һәр кеше һәр вакытка мин барыйм инде әкрен генә әниләр турында, балалар турында. Шуның өчен бу Тукайның шушы Тукай мыңнары ел сайын булачак. Ул популярны, ул әле Министерство образования аны рәхәтләнеп үткәрә. Һәм аннан без инде кереп китәбез Пушкин Тукай һәм Карим балалар өчен рәссам конкурсы. Аны инде без әле башлыйбыз, июньдә Пушкинга үткәрәбез, һәм октябрьдә Мустай Кәримне туган көндә, тагы Вәкил Гилем Шайхетдинов ул безнең журиның рәисе балаларга рәсемнәр анда күп төшәләр. Инде хәзер әйтәбез, үзегезнең районнарда, үзегезнең мәктәпләрегездә үткәрегез. Тукай язы. Замананың әрсез суғыннан шатнағанда хатта именнәр. Башы жилдән пысып илә бүгілә. Ишық жирдән күпләр килгәннәр. Зәһәр кышлар ажгыр буран ярып. Апрель җиткәч, язгы бер көндә тәүге батыр шәшкә сын турайта. Иң авырымына шул гүлгә. Тукай да бит шулай замананың ин караңгы, жахил шырында, үз қауымын яқтылыққа дәшкен, дан жырлаған халқым турында. Әм шул апрель, жылы қулы білән, сыйпа балғаш бұзлы таңнарны, сүнген көлләргә үміт тулған, жырлы иткен біздің жанларны. Күпләр килгән, мин дә бу дөньяға сүрен салып килдім апрельдә. Килдім дә бит, ләкин Тукай болып, туа алмас инде бер кемдә. Үз телендә вакыт мизгел саный, ләйсән яға, аннан кар каплый. Мизгел генә мысың бу дөньяда тарихларны тарих кабатлый. Заман салкын әле, күрт астында, жылы көтә, гөлләр, тугайлар, халкым исән булсын. Киләчәккә яз китерә торган Тукай бар. Кайда йөрисең шүрәле, кемнәргә үпкәлисең, Тукайның туған көнендә тешләргә кергәлисең. Нигә югалды шүрәле? Әллә бер шит урманда. Кетеймите уйнар идек. Кайтса кабат кырлайга. Балтырга ашу саклама. Ул бит сине кишерде. Бармагын ялгыш кыстым дип үкенешен белдерде. Кайда булсаң да әйләнеп,
Килші қабат қырлайға, құмсызлар қырды урманны, шүрәлісіз қолғанға. Кішкінеден білем шуңа, Юз яшын білен құтлым. Туқай сәйдәш мұңнардай, Яқты ғымырлар тілім. Қойда юридір одашып, Неге хаман күрінмей? Шағир тапқан мүгіз жанға, Сию біз сүрілмей. Бұлтыр қазір бейк үкіне, Сиреклэнгэш урманнар, Шүрәлілер, женпәрілер, Аны сақтылап тұрғаннар. Файда болсаң да әйләніп, Кел тезірек қырлайға, Урманны қыра жансызлар, Көз құлақсыз қолғанға. Қайтсаң олып болталарын, Шүрләтіп юрәклерін, Туқтатыр идің әдемнің Бұ вақши қылықларын. Қойда икән шүрәлі дұз, Урмансыз дүния жансыз, Сайрар құшлар шитке үшса, Нишлер біз таңда мұңсыз. Бал құртлары үліп бітсе, Үсімлік сіркәленмез, Түрлі-түрлі көбелеклер Шешекте иркәленмез. Урманнарны кім құтқарыр, Кішіні қырғи мәнсіз. Шүрәлім зинхар қойтінді, Бізге бик ауыр синсіз. Мәжит Гафури белән Габдулла Тукай бер-берсен күптән белгәннәр, иҗатларын да күптән белгәннәр. Уфада алар беренче тапкыр очрашалар. Мәжит Гафури белән Тукайның очрашуы бик кызык. Чөнки Зөһра ханым базардан йөгереп кайта өйгә, аяклары җиргә тимә дисәң дә була. Керү белән кычкырып ибәрә: "Гафури, Тукай Уфага килгән." Шул хәбәрне ишеткәч, Гафури тиз генә киенә дә, Зөһрәгә куша самаварны куярга, үзе чыгып китә Тукайны эзләп, гостиницаларны йөреп чыга, бер кая да тапмый. Шуннан соң, гадәте буенча инде, китапханага керә. Аңа анда приказчик әйдә: "Мәжит әфәнде, Тукай монда. Тизрәк мине алып бар янына" ди инде. Шулай итеп алар икәү күрешәләр. Складта, китап складында, ящиклар өстендә палас җәйелгән була, шунда Тукай ята. Ике бала кебек инде, саф күңелле, алар күрешәләр, күзләрләреннән яшьләр дә чыга. Шулай итеп озак сөйләшеп утыралар, караңгы төшә. Зөһра көтә инде түземсез, тәзрәдән күзләрен алмый, самаварны берничә тапкыр куя. Гафури бер үзе кайтып килә инде. Тукай кайда ди? Тукай әйтте ди, гайрәле йөргә мин йөри алмыйм. Кунак итәсен килсә, Гафури, син мине берәр ашханага алып бар. Ничек каршы итербез инде, ничек кунак итербез икән ди. Гафури уйлый да, килешәләр инде Зөһра белән Тукай Гафуриның кышкы пальтосын сатырга. Шул акчага алар Гафури кунак итә Габдулла Тукайны. Тукай икенче елы тагы килә, икенче елы җәй көне. Бу бит инде апрель ае була. Ул тагы килә, җәй матур инде, кымыз уже эшли башлыйлар. И алар менә шушы паркта, бу шәһәрнең паркы Ушаков исемен йөртә, губернатор исемен. Алар монда кымыз эчеп, чирәмдә ял итәләр, утырып, ятып сөйләшәләр, сахраларны күзәтәләр, агыйдел буйларын. Менә шулай итеп күңел күрәләр инде. Гафури аны тирә-якка да алып бара, авылларга да алып бара, кымыз эчергә, Башкорт авылына кара, Якуб дигән, ул Чишмә районында, анда да алып бара кымыз эчергә. Бу очрашу Гафури белән Тукайның хушлашу да булган инде мәңгелеккә. Итуга
әлігі мезгілдерді біз Уфаның үзәгінде, Уфаның үрегінде басып тұрабыз десек те бұла. Шахарның ең матур, ең тыныш урамларының бірісі Ғабдулла Тукай есімін ерітті. Тукай есімі бұл урамға 20-ші ғасырдың 20-ші жылларында берілген. Урамда бик көп тарихи биналар орнашқан. Үзәк дүния назаратының биналары, Уфаның Жәмиғ мәшеті, Әлікі Хүсәния мәдрәсәсінің бинасы, Мәрем Султанова йұрты һәм Башқұртстаныбызның республика йұрты да шушы урамда. Мәгілім болғанша, әлік-әліктен татар, бұлғар әдіпләрі сәпәр қыларға яратқан. Мұсафирлық қылғанда алар үзлеріне әдәби жиім, яңа темалар, яңа образлар тапқанлар. Міне, 20-ші ғасыр башында бұл традиция дауам етілі, әм біздің бүйік шағиребіз Ғабдулла Тукай да айыруша үлер алдынан бік көп сәпәр қылған. Уфа шәһәрі Россиядағы татарларының тупланып яшаған ең көрінікті түбектерінің бірісі. Һәм әлбәттә, мында татар тұрмышы, жанлы тұрмыш, гүрлі. Тукай 1912 жылының 14 апрелində Уфаға келіп төшә. Уфа шәһәрендә 3 көн қунақ булғач, ул алдан план құрғанша Петербургка, Петербург шәһәренең зәлләре чакыруы буенча сәфәр кыла. Петербург шәһәрендә ул җәмгысы 13 көн кунак була. Аннан соң барысында аптырата, ул яңадан Уфага кайта. Уфада бер атна булгач, инде алдан курган уе, аның үпкәсен дәвалау өчен Троиц шәһәренә, Троиц ягына кымыз ишергә, кымыз белән дауларга юллана. Узак юллар буе кызганычка каршы Ғабдулла Тукайның Уфадагы кунак булу дәвре хакында бер төрле фикер хөкем сөрде. Янәсе дә Уфа халкы Тукайны тиешле дәрәҗәдә кабул итмәгән һәм аның дәрәҗәсенә лаеклы кунакчылык, җылылык күрсәтмәгән. Күптән түгел Ширкәтнең ул вакыттагы Уфа бүлекчәсе җитәкчесе Хабиб Рахман Зәбиринең мәкаләләре Кызыл таң гәзитендә дөнья күрде. Ул менә мондый фикер белән катгый рәвештә риза түгел. Ул әйтә, әлбәттә, ул Сабак ширкәтенең бер кабинетында яшәде, ләкин ул шактый иркен иде, яшәү өчен уңайлы иде. Һәм Хабиб Рахман Зәбиринең бу фикерен дәлилли Ғабдулла Тукайның үзенең атаклы мәкаләй махсуса хезмәте. Ул анда Уфадагы менә шул Сабак ширкәте йортында яшәгән көннәре турында бик җылы яза. Һәм бу фатир турында, бу квартир турында аерым билгели. Ул аны шулай дип атый, квартир ди. Бик күңелле булды, кунаклар еш килде, гомумән мин канәгать булдым ди. Шулай итеп без горурланып әйтә алабыз, менә без Уфа халкы 100 ел элек тә бөек шагыйребезгә ничек хөрмәт күрсәткән без. Без аның алдында бүген дә баш иябез. Юкамыни 1912 елда Ғабдулла Тукай Уфадан май айында Уфадан кузгала Троицк ягына һәм нәкъ шул май айында Сәхибҗамал Гыззатуллинны Волжская җитәкләгән Нур татар театры үзенең беренче сезонын Уфада башлый. Менә бик кызыклы шундый символик ниләр борылышлар бар. Безнең якташыбыз Нурулла Гариф шундый фараз белдерә. Ғабдулла Тукайның ни өчен ул икенче тапкыр Уфага килә. Чынлап та, ул сер булып кала бүгенге көнгә кадәр. Аны Мәҗгафури дә истәлегендә әйтәләр, аны башка язучылар да әйтәләр. Үзенең истәлекләрендә Ғабдулла Тукай да һәм башка әдипләр дә моның чын максатын ачып бирмиләр. Менә бу китап авторы күп чыганакларга таянып,
шундай тарихны алга сөрә. Янәсә дә Габдулла Тукай икенче тапкыр Уфага килә, чөнки Петербург шәһәрендә аны яһүд табибы тикшерә һәм аңарда югышлы авыру юк икәнне дәлилли. Моны ишеткәч, Габдулла Тукайның әлбәттә күңеле күтәрелә, чөнки ул әйтә, минем өстән ниндидер авыр йөк төште дип әйтә ул. Менә бәлки шул хәбәр аны яңадан Уфага китергәндер. Һәм Хабиб Рахман Зәбири Габдулла Тукайның гышы тотып йөргән Зәйтүнә Мәүлүдованың якташы Чистай ягыннан алар. Һәм менә бу китап авторы фразлаганча, Габдулла Тукай Уфага икенче тапкыр килә, чөнки ул өмет итә Зәйтүнә Мәүлүдов белән очрашырга. Бу вакытта Зәйтүнә Мәүлүдова мәдрәсәне тәмамлаган яшь мөгаллимә, Уфадан ерак булмаган бер авылда мөгаллимлек кыла. Менә бу әлбәттә фараз, гыйльми яктан расланмаган. Бәлки киләчәктә ниндидер яңа мәгълүматлар, архив материаллар табылса, бәлки бу расланса, гомумән Габдулла Тукай тормышына һәм иҗатына әлбәттә яңа бит өсти. Һәм без әйтәбез, бүгенге көндә Уфа шәһәренең татар яшьләре театры менә шул фактка нигезләнеп, Тукайның Уфага ни өчен икенче тапкыр килүе турында спектакль куйдылар. Уфаның Александровский һәм Кеше Казан урамнары чатында Сабах китап кибете ачыла. Бүгенге көндә бу шушы йорт Свердлова 98 адресы буенча урнашкан. Нәкъ шушы йортта 1912 елда Габдулла Тукай тукты һәм яши. Бу бинада Габдулла Тукайны Уфа шәһәрендәге Сабах нәшриятының бүлек җитәкчесе Хабиб Рахман Зәбири каршы ала. 1996 елда инде бу бинада Габдулла Тукайга багышлап тоқтаташ ачыла. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Бір шишмә бар, яқын біздің ауылға ол. Ауылыбызның ямен, суы тәмін білем. Шуңар күрәсі ям, жаным, тәнім білем. Бұ дүнияда бәлкі көп-көп үшлер көрім. Білгісіздір, қая ташылар бұ тәддерім. Қая барсам, қайда тұрсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.
Тамашачылар. Тукай һәм Уфа, Уфа һәм Тукай. Бер карасаң, нинди бәйләнеш бардыр кебек, шулай бит. Нибары бер ике тапкыр гына Уфада булып киткән Тукай. Тик шулай да без сезнең белән бүген күпме урыннарда булдык. Күпме шәхесләр белән аралаштык, хатирәләр яңартып барладык. Тукай Уфада нибары бер ничә атна булса да, Уфа турында бик матур, җылы истәлекләр калдырган. Ә инде Уфа халкы Габдулла Тукайга үзенең мәхәббәтен йөрәгендә саклый. Инде шуның белән бүген Тукай эзләрен барлаган тапшыруыбыз азагына якынлашты. Кадерле тамашачылар, кадерле дуслар, зинһар, үткәннәребезне онытмасак иде. Барысын да барлап, җепләп торсак иде. Безнең белән бергә булганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Исән имин булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Алдагы программаларда очрашырга насыйп әйләсен.